Татарстан! Яңа туган көнгә яңа максатлар белән һәр барчагызга яхшы кәеф һәм уңышлар теләп, мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә хәерле эш көне телибез. Бүген 25 март. Иртән телестудиягә эшкә килгәндә бала чагымның иң кадерле бер мизгелен искә төшердем. Дәү әнием һәм дәү әтиемә кунакка баргач, радиодан гаҗәеп бер аһәңле тавыш яңгырый иде. Бу тавышны тын да алмый тыңлыйлар иде, чөнки аның һәр әйткән сүзе көчле рух бирә. Ул татар милләтенең үз тавышы, Фоат Галимуллин тавышы. Һәр радио тыңлаучыга ул беркем белән дә чагыштырып булмаслык диктор. 21 март көнне күпкырлы талант иясе Фоат ага Галимуллин үзенең 80 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Бүген Хәерле көн Татарстан тапшыруында без замандашыбызның тормыш китабыннан иң истәлекле сәхифәләрне барларбыз. Казан сөйли. Хәерле көн, иптәшләр! Тапшыруларыбызны башлыйбыз. Фоат Галимуллин дигәч тә күз алдына күпкырлы талант иясе килеп баса. Казан федераль университет студентлары өчен таләпчән, әмма гадел профессор-остаз, күпсанлы укучыларына йөгерек телле, үткен каләмле әдип. Радио тыңлаучыларга ул йөрәкләргә май булып ягылырлык бәрхет тавышлы, тәмле телле сүз остасы. Тапшыруыбыз герое, күренекле әдәби тәнкыйтьче, әдәбият галиме һәм педагог, филология фәннәре докторы, профессор, Юрий Левитан мәктәбен узган профессиональ диктор Фоат Галимулла улы Галимуллин. Мин дөньяда радио барын белми дә идем әле. Чөнки 14 яшькә кадәр Безнең авылда радио дигән нәрсә бөтенләй юк иде. Һәм менә безнең өйгә дә чыбыклар суздылар һәм почмакта түгәрәк тәлинкә барлыкка килде һәм шуннан Казан сөйли дигән сүзләр яңгырый башлады. Менә шуннан соң мин дөньяда Казан барлыгын, шулкадәр халкыбызның киң мәйданнарда яшәвен, төрле-төрле кешеләр булуын белә башладым. Һәм инде ничектер үзем дә, эх, шушы радиодан сөйләсәң иде, диеп кызыга башладым. Әмма ләкин аңа беркайчан да омтылмадым. Фоат Галимулла улы Галимуллин 1941 елның 21 мартында Татарстанның Кукмара районы Арпаяз авылында дөньяга килә. Мәктәптә уку белән бергә колхозда эшли, тракторчы ярдәмчесе була, ат җигеп, төрле эшләр башкара. Авыл яшьләре һәм укытучылары белән концертлар һәм спектакльләр куюда катнаша. Алабуга мәдәният-агарту училищесын тәмамлап, клуб мөдире булып эшли. Кукмара райкомында мәдәният өлкәсе бүлеген җитәкли. Җырчы буларак Казанда оештырылган үзешчән кешеләр смотрында катнашып җиңү яулый. Консерваториядә атаклы педагогларда дәресләр алып, Россия күләмендәге җыр конкурсында бик уңышлы чыгыш ясый. Җырчы артист булырга тели. Анда мин Фасил Әхмәтовның Мостафа Ногман сүзләренә язган Таң йолдызы дигән серенадасын җырладым. Таң йолдызым, аяк бул син юлда иркәмә. Нурларың белән аны син Назлап иркәлә. Аннан инде бик югары ноталар китә. Әйе, иртән әзерләнмичә җырлап булмый ансын. Музыкаль редакциядә эшләүче Фәүзия апа Бурнашева бар иде. Ул әйтә, әйдә, ди, ул смотрда үзеңне ничек хис иттең, шулар турында бер-ике авыз сүз дә әйт әле, диде. Мин студиягә алып керделәр дә инде, сөйли башладым. Шуннан шул Фәүзия апа әйтә, туктал, туктап тор әле, ди. Үзе каядыр чыгып йөгерде. Кешеләр җыеп алып кергән бу. Менә тәрәзәнең, студия тәрәзәсенең теге ягында бер ун-унбиш кеше җыелып кергәннәр име. Әйдә сөйлә хәзер. Шулай сөйли башлаган идем, студиягә мәһабәт гәүдәле, күзлекле бер абый керде дә, мине шулай утырган җиремнән арттан кочаклап алды да, Син кайда йөрисең? Без сине ничә еллар эзлибез бит инде, ди. Бу радионың җитәкчесе Фәтхи Фазылҗанович Фазылҗанов булып чыкты. 1967 елда Татарстан Министрлар Советының телевидение һәм радиотапшырулар комитетына ир-ат дикторга конкурс игълан ителә. Фоат Галимуллин анда катнашып, 80 ләп көндәш арасында җиңеп чыга. Шулай итеп, Фоат Галимуллинның тормышы кискен борылыш ясый. Радио тарихында карасагыз инде ул электә ул Камал апа үзе ни тора иде, Элис Гаделев үзе ни тора иде, Даниил, Фоат инде, аннары Тәлгать һаман. Ләкин монда бер нәрсә хак. Тавышның матурлыгы һәм матур традициянең берсеннән беренә биреп бирелеп баруы ни. Һәм аларның берсенең тәҗрибәсен икенчесе өйрәнеп, кабул итеп, һәм үзләренә генә хас тавыш белән эшләп китүләре бик мөһим. Радионы шул бизи. Әле э, Фуат Галимуллин турында сүз бара икән. Мин инде аның халык мәхәббәте лауреаты дисәм дә, ялгышмам кебек, һәм безнеке булып калды да ул шулай. Радиода мине Бик җылы каршы алдылар, бик матур мөнәсәбәт күрсәттеләр. Әйе, менә шушындый яхшы булсын тагын да дип тырыштылар аларга. Менә һәрвакыт күңелемдә рәхмәт хисләре саклап йөрим. Һәм инде мине телевидениегә дә җәлеп иттеләр. Индус Сирматов белән шушылай тыгыз хезмәттәшлектә эшләдек. Ягъни уннарча ел буена радиода, телевидениедә менә тамашачылар белән аралашып, әйе, аларга хезмәт күрсәтеп яшәү бәхете туры килде. Мин чынлап та очраклы гына әйтмәдем, бу минем өчен бәхет иде. Фоат Галимуллович белән ныклап торып танышуым, хезмәттәшлек итә башлавым менә шушы телевидениедә чыгарып килә торган Җомга көн кич белән тапшыруына бәйле. Ул инде әдәбият, сәнгать, мәгърифәт, мәдәният, халкыбызның тарихы, аннан соң бүгенге сәяси вакыйгалар, менә шуларны яктырта торган бер альманах иде. Татарстан китап нәшриятында чыккан яңа китапларны ала һәм аның поэзияме ул, прозамы ул, фәнни берәр китапмы яки техник китапмы, Нәкъ менә шушы китапны укырга тиешле кешеләргә яраклы итеп сөйли белә. Фоат Галимуллин үз чорының таләпләренә туры килә торган эталон диктор, әзер текстны дөрес, төгәл итеп укучы, эфирда халыкка, тыңлаучыга якын итеп, күңелләренә үтеп керерлек итеп җиткерүче. Әлбәттә, микрофонга ияләнү бик җиңел генә булмады. Чөнки ул вакытта Татарстан радиосы татар телендә эшләүче бердәнбер әнә шушындый массовый информация чарасы иде. Безне Европаның яртысы диярлек тыңлый иде. Хәтта әйе, ерак төбәкләрдән дә шалтыраталар яки анда хатлар язалар. Мәсәлән, минем бүген дә йөзләгән-йөзләгән хатларым саклана. Әйе. Шуңа күрә аудиториянең зурлыгы бераз каушата иде. Мәскәүгә укырга җибәрделәр 1969 елда дикторлар курсына. Менә анда име мин Юрий Борисович Левитан төркеменә эләктем. 4 ай буе анда шөгыльләндем. Ольга Сергеевна Высоцкая, Людмила Михайловна Кайгородова кебек бөек дикторлар белән эшләргә туры килде, алардан дәресләр алырга. Менә шунда Валентина Соловьева дигән диктор бар иде. Әйе, ул концертлар алып бара, шулай бер сөйләшеп утырганда аңа әйттем. Валентина Сергеевна, менә әйтегез әле, мин микрофон алдына утыргач бик нык каушыйм. Ничек шуны бетерергә икән? Мин әйтәм, соңгы хәбәр укып чыкканда, минем инде күлмәгем аркама ябыша, каушаудан, тирләүдән, әйе. Ул әйтә, ә мин нишләргә тиеш? Син, әйе, Татарстан күләмендә, Башкортстанга анда ишеттерерлек итеп сөйлисең, ә мин бөтен дөньяга сөйлим бит. Ул вакытта мин нишләргә тиеш? Менә син, диде ул миңа, бик гади бер киңәш бирде, бер генә кешене күз алдына китер. Чөнки әгәр дә шул Меңнәрне, миллионнарны күз алдына китерсәң, үзеннән-үзе синең тавышың көчәя башлар, син шуларга ишеттерерлек иттереп кычкыра башларсың. Аннан соң, нигә әле бу кычкыра дип сине борып куярлар, ягъни тыңламаслар. Ә менә син бер кешенең генә колагына сөйлә, ягымлы итеп сөйлә, шул вакытта сине яратып тыңларлар, диде. Менә күз алдына китер берәр кешене. Мин инде кайткач, әнине күз алдына китереп сөйли башладым. Чөнки белеп торам, әни белә радионың расписаниесен, һәрвакыт эшләрен бетереп, инде ул тыңлап утырачак ие. Менә аңа гына. Һәм шуннан Госман абый әйтә, Кара, сине Мәскәүдә әйбәт өйрәтеп кайтарганнар, ди. Әйе, менә шушы психологик момент дип әйтикме инде, име, шушы әйбер. Һәм шуннан соң минем кирәккә кирәкмәгәнгә тавышка көч ясауларым бетте, мин инде кешегә ягымлы итеп, менә үзенә генә сөйли торган булып киттем. Менә шулай аудитория белән, халык белән, тыңлаучылар белән элемтәне әйбәтләп урнаштыру өчен шушы киңәшне бүгенге яшьләр дә кабул итеп файдалансалар, бик әйбәт булыр дип уйлыйм. Фоат Галимуллин дигәчтән, аның исеме җисменә туры килә. Рус телендәге Левитан белән чагыштырам. Шул хәтле ихласлы, шул хәтле мәгънәле итеп, аннан да ләззәтле дикторны сирәк була. Мин шуңа күрә барыннан да элек Фоат ул татар теленнән тәм таба белүче. Татар теленең мәгънәсен, аның бөтен нечкәлекләрен үз тавышында кешеләргә җиткерә белә. Безнең яңа проектыбыз бар бит, ул да булса Татарстан авазы дигән интернет радиосы. Аны оештырганда без радиобыз өчен төп тавышны сайларга тиеш идек. Кем булачак ул? Әлбәттә, без коллективыбыз белән уйлаштык та Фоат Галимуллинга мөрәҗәгать иттек. Ул бик тә теләп риза булды һәм бүгенге көндә һәр сәгать саен Казан сөйли дигән сүзләр бөтен дөньяга Фоат Галимуллин тавышы белән яңгырый. Казан сөйли. Иртәнге сәгать 9. Сез Татарстан авазы интернет радиосын тыңлыйсыз. Татарстан авазы интернет радиосы. Үткәннәрне кадерләп киләчәккә атлыйбыз. Бүгенге көндә интернет радиода интернет проект буларак дөньяның теләсә кайсы почмагында тыңлап була торган Татарстан авазы интернет радиосы инде ул. Анда Фоат Галимуллинның тавышы булу Аны бүгенге буынга һәм, гомумән, киләчәк буыннарга җиткерүдә, аның исемен мәңгеләштерүдә зур роль уйный дип саныйм. Радиодан хат килеп төште. Мин әйтәм, документларны алырга кушалардыр инде. Шунда бардым инде, бардым. Ул вакытта Фәтхи Фазылҗанов сөйләштек тә, энем, без сине, ди, сынау ысулы белән, ди, дикторлыкка алырга уйлыйбыз, ди. Менә шулай итеп, Фоат Галимович белән бераз шөгыльләнү, шуның ниенә төшенү аркасында мин үземне аның укучысы дип саныйм әйме, мин диктор булып киттем. Фоат абыйны кеше буларак та, аның менә шушы фән эшлеклесе буларак та һәм диктор буларак та мин аңа бик югары бәя бирер идем. Алып баручы шул ук диктор дип әйтик инде, аның шул ук таләпләре шул ук әйме. Шул ук тавыш, интонация, шул ук э, логик паузаларны, логик басымнарны э, бирү әйме. Нинди э, официаль материаллар укыганда нинди интонация белән күңелле хәбәрләрне ничек бирергә, ул бит инде гел тормыш күңелдән генә тормый, фаҗигале хәлләрне ничек укырга икәнен. Менә шушыларның Фоат Галимуллин чыннан чын мәгънәсендә менә ул Мастер, мастер дип әйтик. Мәктәптә укыган елларда ук мин һөнәр сайлау турында баш вата башлагач, Казанга Татарстан радиосына хат язып җибәрдем. Шунда яз, минем хатым Фоат абыйның кулына килеп эләккән һәм ул җавапны озак көттермичә миңа Язып та җибәргән. Энем, диктор булу өчен югары белем, матур тембрлы тавыш һәм сөйләм культурасына ия булу кирәк дигән. Һәм менә шул көннән башлап, ә бу 70 нче еллар тирәсе, мин Фоат абый белән таныш һәм әлеге көнгә кадәр без аның белән якыннан аралашып, сөйләшеп яшибез. Менә минем өчен радио һәм телевидение ул университет булды дип әйтә алам. Чөнки биредә ул вакытта менә бердәнбер радио, бердәнбер телевидение буларак, безнең республикабызда, алай гына да түгел, бөтен җирләргә таралып яшәгән татар халкының чын талантлы кешеләре барыбер радиога, телевидениегә киләләр иде, шуның аркылы узалар иде. Шуңа күрә шушы урында эшләп, мин күпме кеше белән таныштым, аралаштым, аларның сүзләрен ишеттем, киңәшләрен ишеттем, алардан үрнәк алдым, гыйбрәт алдым. Менә бу яктан радио, телевидение, әйткәнемчә, миңа төрле яклап үсәргә мөмкинлек бирде. Һәм инде, әлбәттә, көн саен радио, микрофон аркылы нинди генә тапшырулар алып барырга туры килмәде. Аларның бит һәрберсенә үз күңелеңне салырга кирәк, йөрәгең аша уздырырга кирәк. Алар барыбер аның хисләреме, аның эчтәлегеме синең күңелеңдә кала, сине баета. Шул рәвешле, әйткәнемчә, Радио, телевидение минем өчен искиткеч зур мәктәп булды. Фоат Галимуллинның радиодан тавышы ишетелсә, бүген дә һәр кешенең тәне чымырдап куядыр. Күп еллар буена Татарстан радиосыннан һәм телевидениесеннән рәсми хәбәрләрне һәм материалларны гына түгел, әдәби әсәрләрне күңелгә сеңдереп укуы белән бик күп радио тыңлаучыларның мәхәббәтен казанды. Фәния Чанышеваның Фоат Галимулла улы Галимуллинның үзенә багышлап иҗат иткән Казан сөйли шигыре аның бөтен барлыгы белән чын эталон диктор булуына басым ясый. Көзге җилләр яфракларның соңгыларын җиргә сибә. Кар аралаш яңгыр ява, Бик ямансу әллә нигә. Шул ямаслы көзге көнне Таныш тавыш котлый безне. Ул хәерле иртә тели, Тыңлагыз, Казан сөйли. Килеп керде дусларымны Бик сагынган чакта гына, Алып китте Казанына, Чаллы, Кама якларына. Иркәләде колагымны Әткәм-әнкәм теле белән. Салих Сәйдәшев җырларын алып килде үзе белән. Шушы моңнар озата бара елларымның агышында, алар җылы агым булып кергән минем язмышыма. Бүген дә моңсу күңелемне ул таныш моңнарга күмде. Ак бәхетләр тели-тели, тыңлагыз, Казан сөйли.